Biz bugün Гыймаддинов исемендәге Асинова гимназиясендә әлеге уку йорты үзенең 30 еллык юбилеен билгеләп үтә. Котлыйбыз сезне! Ура! Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Әшһәдү ан ла илаһа илляллаһ. Хәерле көн, мин Андыйны Кызыл Яткан гимназиямызның 6-нчы А сыйныф укучылары. Biz 13 старшылар булыр артистлары. Biz Улы Сәләт Асинова клубы. Biz bu bayramni bik нык көтүп һәм бик нык әзерлек белән көтүп алдык. Һәм инде бүгенге чыгышларыбыз сезне битараф калдырмас дип ышанабыз. Уважаемые педагоги, уважаемые ветераны, дорогие ученики, от имени главы Зеленодольского муниципального района Михаила Павловича Афанасьева я и от себя лично поздравляю вас с юбилеем. Вы, уважаемые коллеги, уважаемые участники сегодняшнего мероприятия, видите, какое внимание у нас в республике и в нашем районе уделяется национальному образованию. Вот не каждая школа может, в общем-то, гордиться таким капитальным ремонтом. Знаменательной даты, знаменательный день всего Асиновского поселения. Поздравить вас, Эльнара Станом лично, поздравить ваш замечательный коллектив с этой изумительной, замечательной датой. 30 лет. Да, 30 Siz benim işim җитәкче кебек, хатын-кыз кебек, әни кебек үрнәк кеше. Хәзер кызлар белән монда килгәндә калады Мансуровна. Монда киләбез. Ойга бер, ике атнага бер, шуннан торып шулай. Ни өчен? Чөнки Гөлназдан җыпламый да, ушамый да кебек. Чаралар уздырып кына тора. Сезгә көч, куәт, сәламәтлек бирсен Ходаем. Рәхмәт сезгә, сез булганыгыз өчен.